Язмышлар ярында. Көп сұрамым сеннен язмышым деп жырларда жырлана. Шулай да қолыбызға тылсымны тояқ келіп кіріп, оннан бірер тұрмышқа ұшырлық нәрсе сұрау мүмкінлігі болса, біз нәрсе сұрар едік екен. Мен ақылса, тұрмыш ауырлықлары көрмеген кіші, оны мұны ойлап тұрмастан көп етіп оқша сұрар еді. Сыналып сыналғаннар, юғалту көшіргеннер, түптен ойлап, жан тынышлығы болсын дейер еді. Жан тынышлығы. Өз жаныңнан яқын болған кішіні юғалтуда, өзі дә бүтіндей юғала тұрғандыр. Юғалту ашысын татығаннар мұның білән келешір. Қызғанышқа қаршы, бізді тыңлаушылар арасында да андайлар бек көп. Һәм бүгінгі тапшыру аша біз кеңеш сұрап, нәқ міне сізге мөрәҗәгать итәбез. Эфирда язмышлар ярында тапшыру һәм сезнең белән мин, Лилия Закирова. Бүгенге мәсьәләнең усылына төшенгәнсездер. Хат авторы үзенең дустына ярдәм сорый. Әйдәгез, бергәләп катнашыйк. Тапшырылмаган хатлар. Хәерле кич, Күңел радиосы, язмышлар ярында тапшыру янына җыелучылар. Минем исемем Ләйлә. Мин Башкортстан ягыннан. Кызганычка каршы, без сезнең радионы анда тыңлап булмый. Шуңа күрә мин бүгенге тапшыруны яздырып, дустыма алып кайтып тыңлатмакчымын. Бәлки аның гомерлек ярасына, бу яраларның сызлавына чак кына булса да файда булыр. Без аның белән балалар йортында үстек. Бүгенгедәй хәтеремдә. Ялгыз әнисе бәхетсезлек очрагыннан үлеп киткәч, аны 5 яшьлек Гөлшатны без тәрбияләнгән йортка алып килделәр. Язмыш аны туган чак сыный башлаган. Ул дөньяга килгән чак әтисе мәрхүм була. Гынах шомлыгына каршы Гөлшат тумыштан ук 2нче группа инвалид. Аның бер аягы һәм бер колы сәламәт түгел. Беренче көннән ул миңа якынайды һәм елышты. Чөнки ул вакытта миңа 9 яшь иде инде. Балалар йорты хәлләрен язып тормыйм. Ансы бөтенләй башка дөнья. Еллар үтә торды. Гөлшат уйчан, моңсу кыз булып үсте. Табигатькә каршы булып булмый. Малайларга күзе төшсә дә, тышкы кыяфәтендәге кимчелек аркасында ул үз эшенә бикләнде кебек. Мин оннан алдарак бәлек булып, башка шәһәргә китеп, үз тормышымны курып җибәрдем. Аллага шөкер. Баштарак хатлар язышсак та, соңрак аралар үзелде. Аның да эшкә урнашканлыгын, фатир алганлыгын ишеттем. Бик сөендем әлбәттә. Еллар үткәч, без аның белән очраклы гына рәвештә Казан шәһәрендә очраштык. Тулыланган, матурланган иде дустым. Үз тиңен табып, кияүгә дә чыгалган. Беренче баласын туганда ук югалткан. Һәм зур авырлык белән күп еллар үткәннән соң 2нче улын тудыралган. Табиблар аңа башка бала таба алмаячагын да әйткәннәр. Ире Камил белән уллар Ринатка куанып яшәгәндә, Камил авыру кузгалып, бераз урын өстендә ятканда үлеп киткән. Ширашкач дустым шул хакта йылы-йылы сөйләде. Янында 10 яшьлек Ринаты булганга сөенеп бетә алмый иде. Бөтен гомерен, үзенең бөтен тормышын, булмышын шушы баласына багышлаган. Казанга да улы белән конкурска килгәннәр. Ринат спорт белән шөгыльләнә, матур итеп җырлый икән. Аларны бергә күргәч, дустым өчен сөенепләр бетә алмадым. Улы әнисен Алихага тиңләп ярата. Шул кадәр хөрмәт итә иде. Ул баланың күзләрендәге акыллылыкка таң калырсың.
Шулай 3 ел аралашып яшәдек. Алар безгә, без аларга кунакка йөріштек. Көн сайын диярлек телефоннан сөйләштек. Һәм менә Гөлшатның туган көне 48 яшы якынлашты. Аларга кунакка барырга җыендык. Чөнки аның миннән башка бер генә якын кешесе дә, туганы да юк. Кәрәзле телефоны җавап бирмәгәч, үй телефонына шалтыраттым. Трубканы чит ят хатын кызалды. Һәм достымның тормышы кабаттан җимерелүен әйтте. Инде хәзер куркам. Яңадан төзи алырмы икән ул аны? Нигә язмыш бер сынаганны кабат-кабат сыный икән соң ул? Гөлшатым җаныннан артык күргән улы Ринатын да югалткан. Әнисен эштән каршы алырга килгән 13 яшьлек малайны ерткычларча үтереп ташлаганнар. Без килгәндә Ринатны җирләгәннәр иде инде. Гөлшат хастаханәдә. Мин килгәч мине танымады. Бу зур югалту аның аңын томалаган. Ринатсыз миңа яшәү нигә диеп үз-үзенә кул салганда, күршеләре коткарып калган һәм хастаханәгә затканнар. Ул чыкканнан соң аның янында бер ай буе булдым. Аның гомерен саклап калу өчен тырыштым. Мәчетләргә йөрттем. Үз-үзен үтерү теләгеннән бер әбинең гызыры гына кире кайтарды. Сеңлем, улың белән ахирәттә очрашам дисәң, бу уеңнан ваз кич. Алайса мәңгелеккә күчкәч тә бергә очраша алмассыз. Ул җимакта, син тамукта булырсың дип, достымны үз-үзен үтерүдән коткарып калды ул. Ул уйдан ваз кичте. Инде елдан артык вакыт узды. Анда бер генә уй. Тизрәк бу дөньядан китеп улы белән очрашу. Акыллы томаланган кебек. Үзе акылында да шикелле. Үзе үсемлек кебек кипте, сулды, авырый, ашамый. Салкын тидереп үлеп китмәсмен дип, кыш көне төннәр буе урамда яланы сиргән. Кызганыч үзенә генә начарлык эшләде. Аның салкын тигәннән бала чага авыруларда кузгалды. Хәзер ул көч-хәл белән хәрәкәтләнә. Менә шулай итеп ул әкренләп үлемгә якынлаша. Бер барганымда күзләремә тутырып карап, Ләйләкәем, башка балаларым булса, аның өчен яшим дияр идем. Мине бу дөньяда бер нәрсә дә тотмый. Зинһар миңа вакыйлыкка күчәргә ярдәм ит. Кеше кулыннан китсәм, улым белән очрашырмын. Сиңа да гынахы булмас. Үзем сырым бит дип ялварды. Шулай итеп мин күрә торып достымны югалтам. Менә бу көннәрдә тагын аның янына җыенам. Һәм күчтән эшкә әлеге тапшыруны яздырып алып бармакчымын. Не кызганыч, баласын югалткан әниләр күп. Алар шалтыратып киңәшләрен бирсен иде дим. Бәлки ул аларны ишетер. Алайса минем үгет нәсихәтләремне тыңламый. Күзләре томан эчендә. Улының рәсемен тота да көннәр буе бер сүзне кабатлый. Авырттымы балам? Авырттымы? Хәзер инде үзе еламый да кебек. Күзләрендә яше кипте. Яшәргә стимул булмасмы дип, үтерүчеләрдән үч ал дип, кабат-кабат судка бир дип тә карыйм. Тыңламый. Үтерүчеләргә килгәндә алар табылды. Ринаттан зуррак, исерек егетләр булган. Физик яктан көчле Ринат алар белән тарткалашып та, аларга каршы торып та караган. Ләкин 13 яшьлек үсмерне сындыру юлын тапканнар шул кабахәтләр. Ул турда язып тормыйм. Гөлшатның хатирәләрен яңартасым килми. Суд булды. Ләкин безнең илдә чын җинаятчы тиешле җәзаны кайчан ала алганы барсың. Берсе җитәкче туганы булган. Төрле юлларын тапканнар.
жазаны мөмкин кадәр җиңеләйткәннәр. Алар кунакка кайткан егетләр булган. Гөлшат белән бер поселокта бабалары яшәгән. Әлеге абзый хурлыкка түзә алмыйча йөрәге тотып үлеп китте. Үтерүчеләрнең әти-әниләре Гөлшатка ярдәм итү түгел, үз балаларын яклау турында гына кайгырта. Нишлисең, табигать шулай. Янәсе Ринат үзе гаепле. Каясың бу хаклык? Гөлшат та дөреслекне эзләп йөрмәде. Хәтта судка да бармады. Хастаханәдә калган. Төрле җирләргә язык. Катырак җәза сырык дип тә карыйм, теләми. Аңа карап кына Ринатым кире кайтмый инде. Аллаһ Тәгалә үзе күрсен ди. Шулай диде үзе, "Эй, Алла бармысың ул? Булса мин ятимне ни өчен бу, нинди гынахларым өчен бу кадәр сыный икән" дип елап җибәрә. Җитмәсә суд алдыннан Ринат әнисенең төшенә кергән. Әни, зинһар алар янына барып йөрмә. Аягыңны сындырлар дип ялварды ул миңа ди. Улыма каршы бармыйм ди дустым. Язмыш сынауының иң зурысы мөгаен шушыдыр. Җаннан яралган җанны югалту, тирләй, утларга салашу. Менә шулай дип төгәлле үзенең хатын Ләйлә ханым. Хөрмәтле тыңлаучылар, бу язманы уку минем өчен бер җәза кебек булды. Һәм бу очракта юатырлык сүзләр табу кыендыр. Чөнки үземнән чыгып беләм, ниндидер киңәшләр, сүзләр мондый вакытта ишетелми. Бары вакыт дава диясе килә. Шулай да хат авторының гозерен үтик. Шалтыратыгыз безгә. Кеше хәлен кеше белми үз башына төшмәсә диләр, шулай бит. Мондый хәлдән ничек чыктыгыз? Тоқтағандай болды сине жойғаш, дәрткіш ташым тұрған жүрегім. Сүйсәң иде, көрсәң иде балам, әнкейіңнің нишік түзгәнім. Әлі да сен хаман күңелімді, әлі да бит хаман гүл бірге. Бала яраларын түзәтерлік, бір нинди күш жоқтыр бұл жерде. Deyip üzgələndin miken, Ələ birini sizmi qaldın mı? Can aşısın barlık yaralarını, Bizning yüreklerge saldın mı? Əliləsin hamam küngəlimdə, Əlinə bit hamam birgə. Bala yaralarım düzəltürlər, Bir millik güç yoktur bu jirdə.
Asmalar indi jilferdami Şeşlerine jiller vurelimi Küzgü jiller tügül canım yalı Sağışlarım üstünümü sürelimi Hele rasin haman gügelemde Hele rabit haman gilbirge Bala yaralarım düzeltirler Bernini kış yoktur bu cirde Hele rasin haman gügelemde Hele rabit haman gilbirge Bala yaralarım düzeltirler Bernini kış yoktur bu cirde Bala yaralarım düzeltirler Bernini kış yoktur bu cirde Bernini kış yoktur bu cirde Bernini kış yoktur bu cirde Yazmışlar yarında. Язмышлар ярында тапшырылган тыңлайсыз. Дәвам итәбез без аны. Инде хат укылды. Күз алдына да кетергә куркыныч булган сынау язылган Гөлшат апа язмышына. Безнең тапшырның язмасы аңа барып җитәр һәм күңел ярасын аз булса да төзәтер дип ышаныйк. Инде хат авторы Ләйлә ханым баласын югалткан әниләр, әтиәннәр ишетә торгандыр. Бәлки алар үз киңәшләрен җиткерләр дип дигән гызыр белән безгә мөрәҗәгать итте. 548921 телефоныбыз, шалтыратыгыз безгә. Белемтәгә керәләр, хәерле кич. Hayırlı kış. Исәннәрмесез? Тормышым шушы ханымныкы шикелле. Иптәшем дә үлде, балам да үлде. Бик авыр бала, кайгылар күргән кеше. Ничә ел элек булды бу? 10 ел элек булды. Исемегез кем әйтә аласызмы? Юк, әйтеп тормыйм инде. Менә шулай. Әйе, 10 ел булды. Дуалар укырга кирәк. Зыяратка барып, да янда, кабер янда дуалар укыйм, өйдә дә дуалар укыйм. Бик булыша. Мин дә үземә кулларда салмакчы идем. Бик авыр яшәргә. Ялгызым яшим. Кеше арасында булырга тырышам. Пенсиядә булсам да эшләп йөрим. Менә шулай итеп кеше арасында яшәргә тырышсын, кеше белән аралашырга тырышсын, көндә дуалар укысын, мәчетләргә җырсын. Сезнең башка балаларыгыз бармы? Юк, Сез ялгыз бүгенге көндә. ялгыз. Язмыш сезгә шундый сынау биргән нәкъ менә. Әйе, нәкъ шушындый. Шушы ханымлык шикелле. Чак кына аңга килер өчен күпме вакыт кирәк булды? 5 ел мин үземне бик начар хис иттем. Врачлар да бик нык сүкте мине. Бик авыр булды 5 ел. Аннан соң үземне кулга алып, шулай итеп яшим инде дусларым белән. Менә шулай итеп әле бик нык аралаша торган апам да үлеп китте. Якын достым урынына калган. Анысы да үлде. Менә шулай итеп авыр, бик авыр үзен кулга алсын. Менә дуалар укысын, бик булыша. Кышлар үткәрсен. Кешеләр белән аралашсын. Менә шул минем киңәшем. Рәхмәт бик зур. Сабырлык бирсен Ходай сезгә. Рәхмәт. Менә нинди көчле ханымнар бар. Шалтыраталар безгә хәерле кич. Hayırlı kış. Тыңлыйбыз сезне. Belki bu hanımlar Hazret Nevrolovический mine частырақ больницаларға салып, бір әртүрлі
Дарулар булып, менә тынычландыра торган. Ул булай да ой сайын ята. Менә шундый күңелләрен тынычландыра торган. Дарулар белән лечить итә хәзрәк. Менә бу андагы ханым әйткән, намазга басырга кирәк инде. Гел мәчеткә йөрергә кирәк. Сезгә танышмы бу мондый хәл? Юк. Сезгә таныш түгел. Инде радио тыңлаучыларыбызның чыннан да күңелләре тулды. Миңа да башка тапшырулар белән чагыштырганда бу тапшыруны алып баруы искиткеч кыен. Искиткеч кыен. Ярдәм итегез, шалтыратыгыз безгә 548921. Сезнең киңәшләрегезне һәм дөньяда ул ялгызы, андый хәлгә очраган ялгызы гына булмагандыгын аңлатырлык киңәшләрегезне көтеп калабыз сезнең. Алло, исәнмесез? Лилия, хәерле кичләр булсын, бу Нойлапа. Мәшәкмәшә куелмадым инде. Аллаһ Тәгалә сабырлык бирсен. Гөлшатка мин инде Аллаһка шөкер. Әлхәмдүлилләһ, бу кайгыларны үзем күрмәдем, инде күрергә язмасын. Мин 90-нчы елларда солдат әниләре комитетын оештырып балалар белән эшләгән балалар шушылай вафат булып, халак булып кайткан әниләр белән. Ул вакытта айга дүршәр табут кайтадыр бит инде. Менә аларның хәлен берәүгә дә күрсәтмәсен. Ходай төрле әниләр булды. Кемдер менә бу Медгородокка көндезге бүлеккә теге психиатрия больницасына барып ятты. Ләкин менә мин чагыштырып әйтә алам, исемен әйтмим инде, ул аны тыңлый торгандыр. Ул апа ул көтү бала бу язмышлар янындагы тапшыруына. Аның инде хәзер 21 ел вакыт үтте буларның башына кичергәненә. Менә арада сәламәтлегенә укулларсыз, даруларсыз йөреп чыга алган кеше менә бер әни булды. Ул гел үзе әкрен-әкрен дуга укырга өйрәнде. Дуга укытты, садакалар бирде, мәчетләргә йөрде. Ул вакытта бит әле хәзерге шикелле менә бүген килдем дә укып китәргә өйрәнә торган җирләрдә юк, бу 91 елы. Шуңа күрә менә мин хат авторына да әгәр дә мөмкин булса, монда мөмкинлекләре булса, Гөлшат ханымны монда чаллыга үз янына кайтсын ие. Менә шул мәчеткә укырга йөрергә барып, бергә барып карасыннар ие. Анда бит инде аның төрлесе бар, теге язарга өйрәнә торганы бар, укырга өйрәтә торганы бар. Менә шушы улына багышлап дуга кылырлык дугалар өйрәнеп, менә шуны ихластан багышларга өйрәтсәм, әлхәм кыл хуаллар нәрсәләрне өйрәнсә, әкрен-әкрен үзенә шушы хәсрәтне менә кысып чыгара алыр дип уйлыйм. Менә мин бик бер 30-40 әнине күрдем бит инде шундый хәсрәтләнүләрне. Менә шушы бар тик дугалар, сүрәләр дуга кылу белән генә чыгарылачак Гөлшат ханым менә. Һәм кеше арасында булырга кирәк. Сездә дә шундый фикерләр бит. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Әгәр шалтыратырга теләүчеләр булса, элемтәбез буш, шалтырата аласыз. Киңәшләрегезне кабул итәбез. Бүген инде безнең тапшырыбыз нәкъ менә сездән киңәшләр кабул итүгә юнәлдерелгән хат авторының гызыры буенча. Ого, алло, исәннәрмесез? Исәнмесез, хәерле кич. Хәерле кич, тыңлыйбыз сезне. Барбыр ул менә кешене рәнҗеткән, күңеле төшмичә калмый ул. Барбыр да аңа менә ныклык кирәк, сәламәтлеген кайгыртырга кирәк, нык булырга кирәк. Менә шул кешеләрнең менә шулай үзләрендә менә шундый мине күрер өчен. Ходай менә барбыр бирә ул аны кешегә. Менә теге кинодагы шикелле Ворошиловский стрелок бар иде бит анда кино күрсәтелгән. Ну кинода гына мостандай була торгандыр. Киноны караганыз бардыр. Теге сугышта булган бабай, ни суд нитмәгәчтен, карамагачтын менә справедливость восторжествовать. Бу инде хыял җимеше генә безнең тормышта кызганычка каршы бик үк мөмкин түгел бу. Ходай биргән бит кешегә. Димәк, Ходай күрер дигән фикердә безнең тыңлаучыбыз. Барыбер һәр нәрсәне үз урынына куя, ләкин күреп торабыз, Гөлшат ханым Ринатны барыбер ул гына кире кайтармый. Ди һәм ул үч алу ниятендә яшәми. Менә анда андый көчтә бар әле. Алло. Алло, исән, хәерле кич. Хәерле кич. Мин әниемне күмдем. Дугалар укып шулай үземне тоже кулга алдым. Бик яшьле әниемне күмдем.
Бик авыр булды. Күпме вакыт кирәк булды? Менә чак кына аңга килергә дип әйтик. Ул онытылмый бер кайчандан сүзсез. 3 булды, 3 ел инде. 3 ел. Әни үлгәнне 6 ел инде. Бер 3-4 ел миңа бик авыр булды инде. Иң авыры беренче ел була шулай бит. Ул әни күңелендә инде. Мәңге йөрәгемдә. Ул апага инде менә дугалар укып, үзен кулга алсын. Кеше белән аралашсын инде. Рәхмәт фикерләрегезгә. Инде безнең радио тыңлаучыларыбызда бер төрле сүзләр. Бу чыннан да шулай бу очракта нидер сүз табу да кыендыр. Тагын бер шалтырау кабул итик. Алло. Алло, исәнмесез? Исәннәрмесез? Бу 39-нчы бистә Рамилә бу әле. Әйе, Рамилә ханым. Менә мин үземдә яшьли, мин әтине белмим инде. 3 яшь тулмаган булган мин үлгән, әти үлгәндә инде. Минем әни 37 яшендә 6 бала белән тулкала. 48 яшендә тулмый абыемны күмә инде үзенең улын. 60 яшь тулуга 3 көн үтүгә апам үлде. Хәзер инде әнием дә юк, апам да юк, абыем да юк. Бу хәсрәтләр бик авыр инде ул апага. Ул үзенең баласын югалткан. Ничек дип әйтим? Укырга кирәк, дуга укырга кирәк, мәчетләргә йөрсен инде. Бала югалту бик авыр хәсрәт. Ходай Тәгалә беребезгә дә китермәсен андый хәсрәтләрне. Әни абыем үлгәч тә бик авыр кичерде инде. 4 ел урнысында ятты абыем да. Апам 12 ел йөрәк авыруы белән ширләде. Менә барсы да шул җыелып килгәндер, үзе дә хәзер вафат инде. Бу апаны ничек дип әйтим инде? Үлгән артыннан үлеп булмый инде. Үлгәнне кайтарып та булмый. Менә шуңа укырга, кеше арасына чыгып, үзенең иптәшләре белән инде туган менә Шалда иптәше бар бит инде, аның белән бергә сөйләшеп, менә шундый мәчетләргә йөрергә кирәк инде. Күп кешеләр шул мәчеткә йөреп үзләре укыгалар инде. Бик авыр хәсрәт. Менә үзен яшәргә кирәк инде апага. Бар бит баласына дуга кирәк, менә сөйләр бит. Җомга көннәрне менә шундый иләр күргән, төшләр күргәннәр. Мәетләр арасында бер кеше басып торган, бер ни тәлинкәсе дә юк, ашарына да юк дип инде менә шулай үзенең нишәптинең бер ни дә юк дип сорагач, менә минем бер малаем бар. Ул да шундый юлда йөри. Дуга юк дип укыймый дип менә шулай. Ул малаен эзләп та дугалар укырга өйрәтеп, менә шундыйлар бар бит. Бу апага да шул дугалар ярдәм итәр дип ышанасыз, әйе? Ярдәм итәр дип уйлыйм инде үземчә менә. Менә шулай. Инде тапшыруыбызны йомгаклап, Гөлшат апага алга таба яшәргә өмет уты кабынырлык юллар булсын дип шанасы килә, аның яралары төзәлсен иде. Һәм Ләйлә ханым кебек якын дусты булу әле шулай ук зур бер бәхет, ул аңа таяныч, ул аңа терәк. Гөлшат апа, ишетәсездер, сезнең аңлаучылар, сезнең хәлдә калучылар байтак. Сез дөньяда үзегез генә түгел. Сабырлык бирсен Раббым. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, язмышлар ярында тапшыруы сездән хатлар көтә. Безгә шулай ук 548921 телефоны буенча шалтыратып та бәян итә аласыз. Яки инде шәхсән үзем янына килә аласыз. Эшкә сезне кабул итәбез, сөйләшәбез сезнең белән. Аноним рәвештә тапшыруларны чыгарабыз, исемнәр үзгәртелә. Язмышлар ярында тапшыруына сездән хатлар көтеп калабыз. Күрәсез, нинди генә язмышлы кешеләр юк дөньяда. Булганның, тормышның кадерен белик диясе килә.